Бәйрәм иртәсен Радищева бистәсенә юллаган котлау хатлары башлап җибәрәчәк. 1 апрель көнне үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Радищева бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудин Хамза Тагир улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Галия, кызы Илмира, кияве Илмир, оныклары Мадина һәм Самира котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, син кояшлы язда яшәү даулап дөньяга килгәнсең. Гомер бәйрәмеңдә тәүге умыр заялар уяна, күңелләрдәге хисләр яңара, көннәргә, җир анага бәрәкәт ингәндәй була. Язга тәңгәл килгәндер синең туган көнеңне без һәр чак сагынып, шатланып көтеп алабыз. Әле кайчан гына кавышып яши башлаган идек, аккан судай күпме гомер узган. Тормыш юлы бер кемнеке дә шома гына бармый. Барысында бергә күрдек, бергә кичердек. Синдә ирнең янәшәмдә булуы миңа көч бирде. Кыен хәлләрдә мин синең ышыгыңа сыендым. Яшәгән сайын тормышның тәме, бәһасы арта гына бара. Дөньядагы иң зур байлыгыбыз безнең мәхәббәт җимешебез, яраткан балабыз һәм хәзер инде 2 оныгыбыз. Алар җыелышса күңелләр күтәрелә, чөнки хәзер үзебез дә гаилә корып яши торган балаларыбыздан, оныкларыбыздан күңел җылысы һәм ихтирам көтәбез. Рәхмәт әтисе, синең үрнәктә, минем күңел җылысында тормышта үз урыннарын табардай йомшак күңелле, рәхмәтле, рәхимле, шәфкатьле бала үстердек. Киләчәктә дә бер-беребезгә, балаларга терәк, таяныч булып яшәргә язсын. Авыр чаклар булды. Сабый бала кебек сиңа чаба идем наз эзләп. Чишмә сорау туса, аптырасам, сиңа кайта идем юл эзләп. Син бит минем аумас терәгем, салкыннарда җилдән ышыклаучым. Ерак юлда армас юлдашым. Янда син булганга мин бәхетле. Син бит минем гомер кояшым. Әтием минем горурлык. Тырыш, көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел әтиемне бөтен кеше дә хөрмәт итә. Әти, бу көнне сиңа олуг рәхмәтебезне белдерәсем килә. Мине үстереп аякка бастыру бәлки җиңел булмагандыр. Әни белән синең тырышлыгың аркасында мин юклык белмичә рәхәт тормышта үстем. Үзеңдә булган һәрбер яхшы сыйфатны миндә дә тәрбияләргә тырыштым. Синең ярдәмең белән бу тормышта нык басып барам. Ләкин әле мин һаман да синең ярдәмгә мохтаҗ. Узак яшә тикаем. Туган нигездә һәр вакыт безне көтеп торучы әти белән әни булу бәхетле итә. Авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, әни белән тигезлектә, мул тормышта бәхетле яшәвеңне телим сиңа. Яраткан әтиебез һәм бабакайыбыз. Гомер юлың озын-озак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Алдагы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсә идек бергәләп. Хөрмәтле Хамза Тагирович, юбилеегыз мубарәк булсын. Гаиләгез юллаган алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә.
yaşımının büllegi Ömürlükке sügen yarım ışanışlı terregim Zulmasın süyügeli biz sağır jiller ettimesin Yatları süze kirmesin Zulmasın süyügeli biz sağır jiller ettimesin Yatları süze kirmesin Erkeyler motor üte parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalıqını yaratıptır sangına Tırmış yollar qatlavlı ağır şoklarını jiңerge Birge bulik ömürge Tırmış yollar qatlavlı ağır şoklarını Birge bulik ömürge Birge bulik ömürge Ягудин Хамза Тагир улын 55 яшьлек юбилей тантанасы белән ихластан апалары Сара һәм Тагирә, сеңелләре Дания һәм Мәрьям үзләренең гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Ходай биргән гомерне заяга уздырмаска кирәк диләр. Ә үкенмәслек итеп яшәү ничек була соң ул? Бу сорауга без үзебезнең энебез, абыебыз Хамзаша яшәргә кирәк дияр идек. Бер туган энебез һәм абыебыз яз кояшы сыман бу дөньяга бик йомшак күңелле булып туды. 10-нчы сыйныфны тәмамлап, армия сафларына алынды. Һәм намуслы килеш аны үтәп кайтып, үзенең булачак тормыш иптәше, киленебез, җиңгәбез Галияне очратып, матур гаилә кордылар. Һәм туган авылларыннан Радищево бистәсенә күчеп китеп, бүгенге көнгә кадәр шушында гомер кичерәләр. Тормыш иптәше Галия белән алар Худайдан туры китерелеп куштырылган парлардыр. Шуңа да гаиләләренең шәшкә атып яшәве, хылыкларының туры килүе аркасында. Әйтергә кирәк, Хамзабыз шикелле сабыр, тыйнак, акыллы, үз сүзендә торучан, мәрхәмәтле һәм ярдәмгә ашыгучан кешеләр бик сирәктер. Без аны һәр кешегә дә бары үрнәккә генә куяр идек. Кадерле кешебез, син тормышка яместәп, без якыннарыңны куандырып яшисең. Һәр вакыт туганнарны җыеп, һәрберебезгә ачык йөз күрсәтеп гомер кичерәсең. Кешелекле, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Матур сыйфатларың өчен без якыннарың гына түгел, күпләр хөрмәт итә үзеңне. Балаларың әти дип, оныкларың бабай дип өзелеп тора. Туган көнең уңаеннан сиңа бәхетле озын гомер, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Һәр чак шулай ягымлы, ихтыяр көчле, сау сәламәт бул. Киләчәктә дә бер-беребезнең шатлыкларына куанып яшәргә, һәр чак бергә булып, озын, тыныч гомер кичерергә язсын иде. Без сине бик тә яратабыз. Бергә-бергә озак яшигәле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыгың йөзе белән кайтсын сиңа да. Шатлык белән яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Пар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шинмәсен. Безгә кылган барлык изгелегең мәңе белән кайтсын үзеңә. Тормышыбыз маягы син безнең. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Хөрмәтле Хамза Тагирович, юбилей тантанагыз мубарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Ömürlerini bire Huday sınar üçün, kaygılarını biredir ul çıdar üçün. Tatısınlar deyip bir demliknin küçün, tuğanlarını birgendir ul şunun üçün. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek ağır sözler işlemişmesin. Kara meşe oralarını hiç istemesin, güngel soğuturluk aşı şillere istemesin. Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar, bir atanın bir ananın balaları. Birden bulup tatulukta birge yaşık, soğunmasın tuğanlıkның oraları. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek ağır sözler işlemişmesin. Kara meşe aralarını hiç istemesin, güngel soğuturluk aşı şillere istemesin. Şiңel birge kaygılarını, şatlıkны da tik bölüşke şul bit tatlı. Alıştıra almay yaptı bu dünyada, bir kimde ol tuğan diyen büyük zatını. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek ağır sözler işlemişmesin. Kara meşe oralarını hiç istemesin, güngel soğuturluk aşı şillere istemesin. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek ağır sözler işlemişmesin. Kara meşe oralarını hiç istemesin, güngel soğuturluk aşı şillere